14 апрельдә изге җомга көнендә Казанда беренче тапкыр 720 борт номерлы 30 автобус Рамазан айы уңаеннан бер көн бушлай йөрде. Казанлылар һәм башкала кунакларына мондый үзенчәлекле бүләкне Татарстан мөфтиятенең Зәкәт хәйрия фонды ясады. Бу 30 автобус маршруты башкалабызның ике ерак башын тоташтыручы маршрут. Аның белән безнең фондыбызга еш кына мохтаҗлар килә. Әлбәттә инде шәһәр транспортында күпчелек халык ул уртак атлам дип саныйбыз һәм теориядә шулай да автобуста ярдәм итү мөмкинлеге һәм теләге булган кешеләр дә утырып йөрергә мөмкин. Шуңа күрә без нәкъ менә автобус дигән шәһәр транспортын сайладык бүген бу акциябыз өчен. Чөнки Зәкәт фонды менә бу ике якны мохтаҗларны һәм ярдәм итүчеләрне тоташтырып торучы бер үзенә күрә мәйданчык һәм күпер булып тора. Һәм шуңа күрә без автобуста да үзебезнең эшләребез хакында, ислам диненең күркәмлеге, матурлыгы турында, Рамазан айы фазиләтләре турында ике якка да җиткерәбез мәгълүматны. Ул Рамазан изге гамәлләр айы марафоны кысаларында барлык пассажирларның йөрү чыгымнарын түли. Рамазан маршруты сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Хәйрия акциясе бу юлы 30 маршрут буенча йөрүче бер генә автобусны кылачлый. Ә киләчәктә оештыручылар тәүге тәҗрибәне исәпкә алып, аны мөмкин булганча киңәйтәчәк. 30 маршрут юкка гына сайлап алынмаган. Аның пассажирлары арасында даими рәвештә фондка килеп йөрүче һәм аннан ярдәм алучы күпләгән мохтаҗлар бар. Рамазан айында гына түгел, ул Зәкәт башка вакытларда да вниманиега шулай булсын иде. Адәм балаларының күңелләре йомшасын, күрсеннәр. Безнең милләт, безнең мөселман динәте нинди чаралар оештыра. Булар барысы да безнең өчен, безнең милләт өчен горурлык. Бушлай автобусны танып алу өчен аның алдагы тәрәзәләрендә Рамазан мөбарәк булсын һәм социаль маршрут благотворительный фонды Зәкәт дип язылган табличкалар урнаштырганнар, ә салоны шарлар белән бизәлгән. Шунысы игътибарга лаек. 30 номерлы автобуста барганда пассажирлар исламның матурлыгы һәм Рамазан аеның изге төшенчәләре турында, бу мөбарәк айда саваплы гамәлләр башкаруның әһәмияте, шулай ук Татарстанда игълан ителгән хәйрия марафоны турында якыннанрак таныша ала. Шулай итеп, фонд белгечләре киң җәмәгатьчелеккә татар мөселман мәдәнияте кыйммәтләрен, төрле диннәр һәм милләтләр арасында татулык традицияләрен ныгытырга тели.